Aziz muhterem tomoshabchilarimiz, Tatariston Yangi Asr kanalında Tatarlar topshiruvi o'z ishini boshlab jibere. Odna davomida sizning bilan men Ro'za To'lina bo'larman bugun bizning programmada. Topshiruvimizni Tatar dunyosi yangiliklaridan boshlaymiz. Jir suyuvchi millatdoshimiz Vosil Mavlidbayev. Qo'ydagina yo'q Tatarlar, butun yer sharida birlar. Ular все работящий народ. Tatarning shin tarixi yozilsa, jon hisobda problemalar tumas. Kamil Ablazov fikri. Границы Российской империи – это татарские границы. Это только заслуга Золотой Орды. Ulyanovsk shaharining tarixiy masjidida bolalar lageri. Мәдрәсә җитәкчелеге аларга гарәп теле белән бергә татар теле укытуында планлаштыра. Шуңа күрә бүген көндә Казаннан татар тел дәресләре дә кайтарганнар. Татарчаны да яхшы бел, инглизчәне дә яхшы бел. Көне буе инглиз телендә сөйләшкәч, минем белемнәр артты дип уйлыйм. Бик күңелле, бүтән укытучылар бик күп сөйләшәләр безнең белән инглиз телендә. Татар дөньясында көн сайын бик күп яңалыклар, чаралар үткәрелә. Әлеге вакыйгаларны сезгә җиткерү максатыннан Татар дөньясы яңалыклары сәхифәсен тәкъдим итәбез. Уфадан рапирачы Аделина Захидуллина Олимпия чемпионы булды. Бу татар спортчыларының Олимпиадада инде 3-нче медале. Быелгы җәйге Олимпия уеннарында Токиода 29 татар спортчысы катнаша. Алар Россия һәм башка илләр исеменнән чыгыш ясый. Сибирдә татарлар саны кимемәячәк дип саный Татар конгрессының Төмән өлкәсе бүлеге рәисе Ринат Насиров. Бу хакта ул Татар-информга сөйләгән. Аның сүзләренчә, Төмән, Ямал, Ханты-Мансида 360 меңләп татар яши. Киләчәктә Төмән вәкилләре Татарстанда Сибир татар көннәрен үткәрергә теләүләрен сөйләде. 30 август көнне Казан Кремлендә янәдән Таткультфест яңа татар мәдәнияте фестивале узачак. Быел ул тел темасына багышлана. Фестивальдә Россиянең 11 шәһәреннән һәм дөньяның төрле почмакларыннан килгән музыкантлар, медиа рәссамнар, график дизайнерлар, хореографлар һәм галимнәр катнашачак. Мәскәүдә КВН Татар лигасы уены узачак. Уеннарны Әйдә Шаяр оештыра. КВН татар һәм рус телләрендә булачак. Уен 14 августта Кече Татар тыкрыгы 8 адресы буенча урнашкан татар мәдәни үзәгендә узачак. Татар сүзләрен һәм әйтемнәрен кулланган өчен конкурс жюрие катнашучыларга өстәмә баллар өстәячәк. Быелгы Бәллүр каләм бәйгесе җиңүчеләре билгеле булды. Журналистлар арасында узучы иң мәртәбәле конкурста ТНВ хезмәткәрләре дә бар. Журналистикага тугрылык номинациясендә ТНВ каналы алып баручысы Рөстәм Нәбиуллин. Һөнәрдә иң яхшысы номинациясендә Илзира Юзаева. ТССРның 100 еллыгы темасын иң яхшы мәгълүмати яктырту номинациясендә Дина Газалиева җиңүче дип табылды. Гран-прига Казанская история газетасы баш мөхәррире Любовь Агеева лаек булды. Без 41-нче ел балалары фильмының җәйге күренешләре төшерелә башлады. Ул Арча районының Үрнә һәм Сикертән авылларында бара. Мөхәммәд Мәхдиевнең әсәре нигезендә Татарча нәфис фильмының режиссеры Әмир Галиәскәров, операторы Арсений Козин, продюсеры Миләүшә Айтуганова. Бу атнада татарлар тапшыруының видеооператоры Азат Сәмигуллин өйләнде. Сәмигуллин читтәге татар тормышын төшерүче алдынгы операторларның берсе. Тормыш иптәше Алинә белән алар Казан гаилә үзәгендә язылышты. Аннан соң туй, мәҗлес белән дәвам итте. Азат белән Алинәгә бәхетле тигез гомер телибез. Җир шарында сибелеп яшәүче милләттәшләребез тормышында булган вакыйгаларны, кызыклы мәгълүматларны безгә җиткерә аласыз, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Адресны экранда күрәсез. Татарлар хезмәт сөючән, затлы, зыялы халык. Моңа без сәфәрләребез барышында һәр даим инанабыз. Бүген сезне Мәүлидбаев Васил Хәнифулы белән таныштырасыбыз килә. Свердлау өлкәсе Шөкер авылында туып үскән ул. Васил әфәнде тулысы белән җир кешесе. Авыл дип өзелеп тора. Үз фермер хуҗалыгы бар. Токымлы сыерлар үрчетә, җирләрне дә буш тотмый. Хезмәт сөючән милләттәшебез хакында тулырак Гөлия Садыйкова әзерләгән видеоязмада.
Вакыт иң кадерле ресурс, аны файдалы итеп куллана белергә кирәк. Каршылыклар чыкса да туктап калмау мөһим ди әңгәмәдәшебез Васил Мәүлетбаев. Аның һәр минуты язылган. Менә хәзер дә озакка сузмый без көтүлеккә килдек. Васил Мәүлетбаев данлыклы нәсел дәвамчысы. Аның ерак бабасы Шөкер авылына нигез салучы. Шуңа бу җир миңа бик кадерле. Авылдан читкә китү уйыма да кермәде ди. Урта белемне туган авылында алганнан соң терлекче бригадир һөнәрен үзләштерә. Аннан ветеринария табибына укый. Авылга эшкә кайта, кызганыч совхоз банкротка чыга. Васил Мәүлетбаев хуҗалыкны 2002 елдан үз кулына ала. Сначала отлар туттым, 60 голов было отлар. В 16 году вот лимузинов алдым иди. Французская порода. Взял Аракайдан, Василябзидан Абердинцев. Взял соңдан Иляны алдым, Грифурдов. Да барлар артансы, бу Иля Галштинларны алдым менә. Булар галштиннар молочные. Хотел молоком заниматься. Ләкин сөт белән шөгыльләнү өчен эшчеләр юк, сыер саучылар табу бик авыр ди Васил әфәнде. Шуңа бүген ул итчелеккә өстенлек бирә. Но у них мраморное мясо. И те башладым. Галштиннарны хосрам лимузиннар булды. Bu лимузинов итләре нейрак, грубыйрак. А когда галштин было покрываешь, вообще мясо такое хорошее. Гомумән, төрле токымлы сыерлар тоту үземә дә кызык ди Васил Мәүлетбаев. 200 баш мөгезле эретерлеге бар. Көтүлектә бүген өстенлекне лимузин токымлы сыерлар тота. Суыклардан курыкмыйлар, ризыкка нәзбүрек түгелләр, авырлыкны тиз җыялар, 8 айлык вакытка 400-450 килограммга җитәләр. Иммунитетлары нык, сөтләре аз. Бер сыер елына 1500-1800 литр бирә. Әмма майлы 8%. Малларга ризыкны да Васил Мәүлетбаевның хуҗалыгы үзе әзерли. В аренде 4000 гектаров. Будай, соло, арпа и мин заниматься и там многолетние травы. Овсяница, клевер, вот этими кислотамаларны. Бүген Васил Мәүлетбаев хуҗалыгында 25 кеше эшли, барлык шартларда тудырылган. Техникалары да җитәрлек. Соңгы вакытта сәламәтлегем генә какшады. Шулай да ташлыйсым килми, хәрәкәттә бәрәкәт. Эш булганда авыллар да яши бит, киләчәккә өмет бар ди. Гомумән, татарлар тиз генә бирешергә өйрәнмәгән. Татарлар алар гөмердән гөмергә килгән дан халык, бүтән кайда гына юк татарлар, бүтән җир шарында барлар. Алар все работящий народ. Гурурмысыз татар булугыз белән? Да. Батыр, матур, тырыш шул безнең халык. Гөлия Садыкова, татарлар, Свердловск өлкәсе. Татарның шын тарихы язылса, жан исәптә проблемалар тумаячак. Бу хакта Сарытауда яшәүче тарихчы, эшкуар, химаячы Камил Әбләзов татарлар тапшыруында сөйләде. Россиядә халык санын алу алдыннан аерым көчләр татарны төрле төркемнәргә бүләргә тели. Яшерен батырын түгел, шуның нәтиҗәсе буларак үз вакытында татарча сөйләшүче нәгайбәкләр аерылып та чыкты. Татар тарихын язу һәм яңа эзләнүләр хакында Камил Әбләзов Айзат Шәймәрдәновка сөйләде. Фильм «Золотая Орда». Это не Орда. Вот я могу сказать ребятам, чтобы даже его не смотрели. Это анекдот. Это насмешка прямая над нами. Или дискуссии в телевидении о Золотой Орде. Это все надерганная вещь, совершенно надерганная. Никакого подхода. Вот кто бы ни говорил. Даже ученые Российской Академии Наук, они же не могут произнести слово «татарин». Хотя знают, что там ни в одной могиле практически нет монголоидного типа захоронений. Вообще нету. Камил Әбләзов китергән әлеге мисаллар Россиянең алтын урдага мөнәсәбәтен күрсәтә. Бу тема дәүләт өчен һәр вакыт катлаулы булды. Совет чорында аны өйрәнүне бөтенләй тыйдылар. Ә бүген татар дәүләтен күбрәк тискәре яктан телгә алалар. Фильмнардан алып, мәктәп дәреслекләренә кадәр. Ә чынлыкта алтын урда тарихы Россия империясын булдырган дәүләт ул. Границы Российской империи – это татарские границы. То, что нет здесь католицизма – это татары. То, что здесь литовцы не взяли власть в определенный период, это едигеи.
У нас много плюсов, их можно по кучу перечислять. Но об этом практически же даже не афишируется. Татарның борынгы һәм урта гасыр тарихына багышланган Камил Әблязовның язган 2 томлыгында Алтын Урданың татарны оештырудагы, Россия империясы оешудагы роле турында әйтелә. Соңгы елларда Казанда Тарих институты татар тарихының 7 томлыгын чыгарды. Анда Алтын Урдага аерым игътибар бирелгән. Ләкин тарихчы Камил Әблязов фикеренчә, бу гына җитәрлек түгел. Татарның чын тарихы һаман да ачылмаган. Ә бу милләтне берләштерүдә аеруча җанисәп алдыннан зур киртә булып тора ди ул. Вы задаете вопрос, почему за столько лет существования Академии наук Татарстана, истории, Института истории, Института археологии, Институт языкознания, сейчас приведу пример, как там к татарам относятся. Почему же они так и не создали историю татар, которая ясна, допустим, любому? Ну, в части какой-то, допустим. Пусть будут спорные вопросы, но на 95% она должна быть ясна. Вот тебе, ему, мне, там, теоретически. Не создали же? Не создали. Молодежь вся в растерянности, в раздрае. То ли булгар, то ли нагайцы, то ли татары, то ли еще кто-то. Каждый раз приходится о чем-то говорить, что вот, товарищи, записывайтесь, там перепись татарами и тому подобное. Сейчас, когда практически все открыто, все источники открыты, почему бы не написать истинную историю татар? Допустим, не соединиться всем институтам Татарстана вместе с Академией наук. Почему бы не написать еще раз историю? Сер түгел. Җанисәп алдыннан татарны һәр вакыт төркемнәргә бүлү омтылышы бар. Шуның бер мисалы Нагайбәкләр. Совет чорында алар татар дип санала иде. Сан ягыннан 10 меңгә дә җитмәгән Нагайбәкләр 90нчы еллардан соң аерылып чыкты. Бездә әйтәләр, күп сүз, бук сүз. Күп әйтмәймен сезгә. Килегез безгә кунакка, самавыр белән чәй белән каршы алырбыз. Чипчиста татарча сөйләшүчеләрне бүген Нагайбәк теле дип атыйлар. Надо свою историю четко знать, ее роль, место. Тогда не надо будет ни на какой переписи голосовать, что пиши, пожалуйста, татарин. Ну зачем? Когда и так человек, который получил представление, он уже сам выбирает, будет он писать слово татарин или не будет писать. А сейчас разъездные экспедиции, агитация и тому подобное. Зачем агитировать человека, если он татарин? Камил Әблязов татарның чын тарихы өлкәсендә өйрәнүләрен дәвам итә. Бүген ул татарның Урта Азиядә формалашу турында эзләнүләр алып бара. Начальный период ее проходил в Центральной Азии в борьбе с различными племенными образованиями, включая Китай и тому подобное, монголы. И значительная часть истории до исхода на берега Волги, конечно, протекала в Центральной Азии. Это место, этот момент, этап нашей истории не освещен. Я бы хотел, конечно, успеть осветить это дело. 13-14 гасырларда яшәгән Хулагуит чоры турында сүз бара. Бүген монгол һәм Кытай җирләрендә татарның изе тирән дип саный ул. Киләчәктә аерым китапта чыгарырга тиеш. Айза Шаймарданов, Татарлар, Сарытау. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Ульяновск шәһәренең тарихи мәчетендә балалар лагере. Мәдрәсә җитәкчелеге аларга гарәп теле белән бергә татар теле укытуында планлаштыра. Шуңа күрә инде бүгенге көндә Казаннан татар тел дәресләре дә кайтарганнар. Татарчаны да яхшы бел, инглизчәне дә яхшы бел. Көне буе инглиз телендә сөйләшкәч, минем белемнәр артты дип уйлыйм. Бик күңелле, бүтән укытучылар бик күп сөйләшәләр безнең белән инглиз телендә. Соңгы елларда республикабызда гына түгел, кан кардәшләребез яши торган байтак төбәкләрендәге мәчет мәдрәсәләр каршында балалар өчен җәйге ял лагерьлары оештыру матур бер гадәткә кереп бара. Шундый лагерьларның берсе быел беренче тапкыр Ульяновск шәһәренең тарихи мәчетендә дә эшли. Сембердәге яңа башлангычның үзенчәлекләре һәм сабыйлар ялының кайбер мизгелләре хакында Рамис Сафин видеоязмасында. Моннан берничә ел элек кенә Сембернең тарихи мәчетенә имам итеп билгеләнгән Рәсул хәзрәтнең халык халәте дә кеше белән тиз уртак тел табу, һәр төрле кызыклы чаралар оештыру, заманча проектлар уйлап чыгаруга һәвәс кеше. Быелгы җәйге лагерьда мәчеттә эшләүче яшь имамнарның уртак проекты. Аларның инде 11дән алып, 4-кә хәтле бара безнең лагерьларыбыз бара. 11дән
Öğle namazına hatle alarını 2 ders din dersleri alıp barabız, tegen harflerini okutabız, ata-ana hakları, din hakları tuğunda bütünlep anlatabız lanlarga. Anlarsın birgeleşip namaz okuyabız. Namazdan soň alarlarımızı aşatabız. Aşatkandan soň indi öğleden soň indi bizning programmalarımız, sportivniy program, tege teplоходка alıp barabız, kinoga, multfilmlarga alıp barabız. Bir gün ipodromdan 2 atını alıp kelip, lanlarını yerettik, atlar ben yerettik. Ertenlerge inşallah bizning unikal muzey, samolyot muzeyini alıp barabız lanlarımızda tegeni bizning bitul, bizdekde bitul şunda muzey bar. Sabiylar için jaygi лагерьni uyushtiruvchilar birinchi boshlab ketganda 20-25 bolaga deb gina tutunsalar da tilövchilerin soni 50'den artıp kete. 7 yaşlık Samiraning to'mishdan o'q ko'zi ko'rmay. Biriga abisi Naylapa bilan yuri. İnternetten bildik. Inde yaz günü bizim mescitlerge bara almadık. Lagerga girelmedik. Buraya mescitlerine biz giriydik. Samira bilen Liçini'deydik bu vakitlarda. Elhamdülillah Allah tilem nasip olan lagerga mundakilerge bir kışadı kengilge bir yağımlı hazretler, okutucu Yunus, bir yakşılar, bir merhametliler. Klasta bir kışadı, balalar bir kışadılar. Balalar Müslüman balaları. Min kızlar bilen tanıştım. Aşı mısın sen? Nравится mı? Eye. 7 yaşlık Samira mında kelgach yangi do'stlar topgan, duolar da öğrengen. Min bir sentyabrda maktabga baram. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Bağlar, assalamu alaikum rahmetullahi berekatuhu. İnşallah hazır urukni başlayabiliriz. En birinci başlayabiliriz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim deyip yazarız inşallah dastaga. 5 yaşdan 16 yaşga chaqli malaylar ham qizlar Otnovun kun içinde g'arabcha o'qirga yozarga da öğreneler. Kun sayin kerakli duolarni yodlaylar. Manda islам учат, намазы учат, арабскому языку учат. Здесь многому учат. Много детей, все сидят, все слушают. Куль хуаллаху ахад, Аллаху самед, лам ялид, ва лам юлад, ва лам якул лаху куфуан ахад. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Rahmanirrahim. Albatta endi bolalar boshlucha mesjidda shug'ullansalar da ular soatlar bo'yi istal ortida kitob o'qib, yaisa duolar gina o'rganib o'tirmay. Ular uchun har turli sport o'yinlari, yorishlari uyushtiradilar. Bugun esa ularga ilkaning tanilgan metsenati Marat Yakupov Idil yilg'osi bo'ylab teplоходda sayohat bo'lib ketgan. Обедтан so'ng endi bizniki shunday turli развлекательный programmalar bo'ladi. Da, masalan, kun osha biz выезд bilan chiqamiz. Например, masalan, bugun paraxodga chiqdik. Aldagi kunlarda atlarda yürütken edik balalarını. Вот, şulay indi. Özge kunlarda biz ular bilan turli estafetalar, o'yinlar o'ynaymiz. Yig'anachi totor ishmakarlari bo'lishligi bilan masjid lagerga yuruvchi malay qizlarni halal rizqli tushki osh bilan da ta'min etgan. Balalar, biz asharga nindi so'z bilan tatinamiz. Rasul Hazrat bildirgancha, bu yil aligi lager sinov ravishida birgina smenda uyushtirilgan. Kelasi yilda mumkinliklarga qarab, uni bir necha smenda o'zdirgan niyatlari bor. Masjid qarshidagi lagerga yuruvchi bolalar bugungi kunda g'arab tilida o'qira ham yozarga o'rgansalar, kelasi yildan endi madrasa yetakchiligi ularga g'arab tili bilan birga totor tili o'qituvda planlashtirish. Shunga ko'ra bugungi kunda Qozondan totor til darslarida qaytarganlar. Şunun üstüne aligi jaygi lagerni kelasi yilda bolalarning kanikul davomida uyushtirish uchun muftiyat ülkening Tatar jirli milliy madaniy avtonomiya bilan birgalab grantlar konkursida qatnashirga niyatlari bor. Ulyanskdan Ramisafin Tatarlar. Бәхет нурлары дип аталган балалар үзәгендә кызлар инглиз телендә белем туплый. Татар Каргаласының мәдрәсә комплексы каршында кыз балалар өчен оештырылган атналык English ок җыены бу авыл балалары өчен генә. Максатлар укучыларда чит телләрне өйрәнүгә кызыксыну уяту, укучыларның сөйләм телен камилләштерү, инглиз теленнән сүз байлыкларын арттыру. Татар саласындагы балалар үзәге эшчәнлеге белән Оренбургтагы үз хәбәрчеләребез танышты. Бу атналык җыен көндезге һәм кызлар өчен генә. Һәр көн шулай дәрес белән башлана. Үзәкнең төп максаты балаларда инглиз телен камилләштерү. Бу юнәлештә кызларның максатлары да төрле. Идалия 11-нче сыйныфка бара. Киләсе елда инглиз теленнән имтихан тапшырырга җыена. Көне буе инглиз телендә сөйләшкәч, минем белемнәр артты дип уйлыйм. Бик күңелле, бүтән укытучылар бик күп сөйләшәләр безнең белән инглиз телендә. Бүтәнсе дә аңлашыла. Беренче көн кыенчырак булды. Шуннан соң өйрәнеп киттек.
Әлеге үзәктә иш төркемгә бүленгән 10 яшьтән алып 16 яшькәчә булган 30 кыз бала инглиз телен үзләштерде, ял итте. Көндәлек программа бик бай. Алар өчен мастер-класслар, викториналар, эстафеталар һәм иҗади дәресләр үткәрәбез. Чөнки бу дәресләрдә бик җиңел һәм тиз ятлана. Кирәкле менә сөйләшү фразалар дип әйтәсем килә ине. Мөгаллимнәр барысы да югары белемле һәм төрле уку йортларында инглиз телен укыталар. Һәр төркемдәге укучылар да төрле яшьтәгеләр. Укытучыларның кызыксындыра алулары балаларның күзләреннән күренә. Мен Оренбурда 6-нчы лицейда укытам английский. Менә хәзер менә монда балаларны өйрәтәм английскийга. Балаларга ахшый, әкренләп сөйләшә башладылар. My name is Liasan. My surname Mursalimova, and I 5 class. Biz монда төрле әйберләр пешерәбез, һәм дә монда бик нык ахшый. My name is Amina. I'm 13 years old. Миңа лагерь ашый. Укытучылар яхшы. Кызларның нинди төркемгә кергәннәрен, шарфларның синнән аерырга була. Hello, I'm Alsu. I'm 14 years old. I'm 8 class. Монда укытучылар әйбәт. Без инглиз мультфильмлар карыйбыз. Бик ахшый миңа. Монда уйныйбыз, яңа сүзләр карыйбыз. Һәр көннең тематикасы актуальлегенә карап төзелә. Практик өлешенә дә зур игътибар бирелә. Кулинария көнендә кызлар теория дәресләрен алып, һәм инде уен формасында лексиканы алып, инглиз телендәге инструкцияларга таянып, үзләренең сәләтләрен күрсәттеләр. Эльвина балалар үзәгендә беренче көннән яраткан дәресләрнең берсе кулинария икән. Аны инглиз телендә дә алып баралар. Без монда пудинглар пешердек, пиццалар, салатлар ясыйбыз. Мин инглиз теленә өйрәндем, мин аңлыйм. Иҗади дәресләргә дә игътибар бирәләр. Дәресләр күбрәк уен рәвешендә үтә, балалар өчен бу бик кызык. Шуңа дәресләрне алар тиз үзләштерәләр. Okay, we're skipping or skiing. It's skiing, okay? We can't see the picture. Where is the picture? Инглишокның мәгънәсе зур. Сүз инглиз телен аңлату белән беррәттән балаларга тәрбия бирү турында да барды. Бәхет нурлары исеменнән күренгәнчә, бу белемгә рухи байлыкны арттыруга омтылу теләге. Бәхет нурларының ирешелгән казанышларының берсе даимилек. Инглиз теле укытучылары оештырган һәр дәрес, һәр квест файдалы һәм кызыклы булды. Иң мөһиме балалар инглиз телен камилрәк белү һәм өйрәнү өчен максат үзләренә куеп монда бирегә килгәннәр. Инде безгә калса, без бик зур нәтиҗә алабыз монда һәм бу яңа форматта безгә эшләргә бик ошый монда. Бәйгеләрне дә төрләндерәләр. Балалар ормасын өчен махсус күнегүләр дә каралган. Иң элек укытучылары күрсәтә, аннан кызлар кабатлый. Көннең беренче яртысы укуга багышланса, икенче өлеше башкачарак кырылган. Балаларны ялыктырмый торган спорт уеннары мавыктыргыч та мөһим дә. Шуларның берсе Сабан туе уеннары. Бәхет нурлары балалар үзәге үз эшен башлаганына октябрь аенда 1 ел була. Бүгенге көндә үзәккә 100дән артык кыз йөри. Алар эчендә инглиз теле, ашарга пешерү һәм актер осталыклары дәресләрендә үткәрәләр. Бәхет нурлары проекты үз эшен яңа уку елыннан дәвам итәчәк. Оренбур өлкәсеннән Фируза Абсалямова, Татарлар. Киләчәктә милләт тукайларсыз, токташларсыз гына юл алмас. Җырсыз, моңсыз затлар югалса да, җырлы-моңлы татар югалмас. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.